Шикәргә бәя артуын беркем көтмәгәндер. Һәр хәлдә шигендер уңышын җыйганда аның кыйммәте төшә иде. Хәзер киресенчә, Росстат мәгълүматы буенча бер атна эчендә шикәрнең килограммына бәя 5 сумга күтәрелгән. Покупала еще за 23 рубля, а сегодня уже 50, по-моему. Да мы уже давно смирились со всем. 32, сейчас 36, насколько помню. Песок тоже дорогой, все дорого. Узган атнада шикәрнең 1 килосы 35 сум тора иде. Бүген инде 40 сум. Зур сәүдә челтәрләрендә дә шундый ук хәл. Бу Россиянең 25 төбәгенә кагыла. Ни сәбәпле ул артасың? Гәрчә шигендер басуында эш әле дәвам итә. Татарстан мәйданнарының бары 63%-ында гына уңыш җыеп алынган. Урожайность на сегодняшний день. Уңыш гектарына 440 центнер чыга. Узган ел белән чагыштырсак, бу 14-15 центнерга күбрәк дигән сүз. Уңыш яхшы. Уңыш яхшы, ләкин быел шикәр шигендере мәйданнары да азрак. Соңгы елларда Россиядә шул исәптән Татарстанда шигендер кирәгеннән артык җитештерелде. Узган ел ул 1 миллион тоннага җитте һәм аның бәясе 19 сум ярымга калды. Мондый шартларда шикәр җитештерүчеләр зыянга эшләде. Шуның нәтиҗәсеме Россиядә 3 завод, шул исәптән Нурлат шикәр заводы ябылды. Вазгыятны тотрыкландырыр өчен шикәр шигендере мәйданнарының чирек өлешен бетерделәр. Бу 14 мең гектарга азрак дигән сүз. Федераль белгечләр моны шуның белән бәйләп аңлата. Быел уңышлы ел түгел, бәя шуңа артты. Шикәр, солы, үсемлек майына бәя артуы җитештерүнең кимүенә дә бәйле. Шикәргә бәя артуның берничә сәбәбе бар. Федераль белгечләр сүзләренчә, бу рубль курсының төшүе белән дә бәйле. Тагын бер сәбәп дөнья базарында бәя күтәрелү һәм ул җитештерүчеләр файдасына. Ләкин халык кесәсенә бәрелек булырга тиеш түгел диләр фермерлар берлегендә. Уңышсыз булса да безнең өчен начар. Кыйбат булса да бер яктан начар, бер яктан безнең эшләгән эш доход китергә тиеш. Шикәр кыйбат икән, икенче конфетларда, икенче продукцияларда кыйбатлана. Алга таба бәя ничек уйнар, белгечләр фаразларга ашыкмый, чөнки уңыш җыела тора, ул исә базарга уңай йогынты ясарга да мөмкин. Айза Шаймарданов, Зарина Әхмәтова, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы.